Сәлем дуслар, Азатлык радиосында Татарча подкаст. Без бүген онлайн проектлар турында сөйләшәчәкбез. Күбрәк әлбәттә татар проектлары турында сөйләшәчәкбез. Минем белән бүген сөйләшүгә кушыла Тәбрис Яруллин, активист, җәмәгать эшлеклесе, блогер, подкастер. Сәлем, Тәбрис. Сәлем. Һәм тагын безнең бер кунагыбыз, белмим, кунак дип атарга була микән инде ул, шулай үз өендә утыра, үз өендә үзе кунак. Ильяс Гафаров, Yummy Music лейблы җитәкчесе. Сәлем, Ильяс. Сәлем. Ничек сезнең гомумән хәлләр өйдә балалар белән, балаларсыз, гомумән менә бүгенге вазгыятыгыз ничек сезнең? Түзәсезме, сабырлыгыз җитәме? Җитә, әз генә инде озаграк утырылды. Мин әзрәк иртәрәк өйгә кереп утырган идем изоляциягә. Шуңа теге ул яктан кыенрак инде. Ләкин шуны сиздем, теге хәзер постлар язарга, интернетка әйбер материал әзерләргә вакыт күп булды. Мин шуның белән шөгыльләндем. Безнең теге Telegram канал бар, Рәдиф белән инде икебез аның язып барабыз анда, төрле хәбәрләр, фәләннәр. Аңа ниһаять кул җитте, язылучыларын арттырдык. Күренә инде Instagramнарда, ВКонтактеда ничектер тәртипкә китердек бөтен шул аккаунтларны. Мин шуның белән шөгыльләндем инде. Калган теге башка балалар, башка мәсьәләләрдән кала. Ильяс, сезнең ничек бара тормышлар? Күптәннән хыялланган эшләремне эшләп торам, винил коллекциясын цифрага күчереп төрле шундый пластинкаларны, аны сэмплларга да кулланам, булай архивта да кулланам, аннары төрле зур проектларга да кирәге чыгар, төрле музыкаль мирасыбызны саклап калуга юнәлгән. Аннары безнең гел треклар яздыру, җитештерү, көйләү буенча эшләр бара. Һәрбер тавыш режиссеры инде хәзер безнең өйнән аларны эшли. Кайбер җырларның аранжировкасын тәртипкә китерәбез. Кайбер әйберләрне яңадан уйлап чыгарабыз. Нимәле монтажлысы видеолар да бар. Хайран, шуңа күрә минем компьютер гел кабынган. Менә әле генә, бүген генә егетләргә теге мин татарча сөйләшәм акциясының ролигын җибәрдем, аудиосын. Ильяс белән көн сайын шуның турында сөйләшәбез инде, аралашып торабыз. Ул безнең уртак эш, дөресен генә әйткәндә. Бу сезнең әйтәсегез килә инде, мин татарча сөйләшәм дә онлайнга барып татарчачак. Онлайн булачак, нәрсә булачак? Онлайн концерт булачак, акция булачак. Гомумән күбрәк сөйләшәбез. Күбрәк теге репортаж, подключениялар ясыйбыз. Үзебезгә дә шундый бер сынау. Менә әле тулысынча өйгә кереп утырганчы фотолар төшереп өлгердек. Артистларның алып баручы фәләннәр белән күрешеп өлгердек. Шуннан теге бөтенесе хоп ябылгач, менә онлайнга күчтек. Әйтәм бит, Ильяслар белән уртак чат, ул безнең пока тынмый. Хәзер афишалар ниләр чыгып бара, беренче афишалар ниләр телевидениегә, нигә фәләнгә бирелә инде, рекламалар гадәттәгечә. Без электә ясамакчы идек аны бер мәлне. Ильяс, хәтерисең микән син, 1-2 ел элек шундый телеканал кебек көнөзен параллельно подключениялар белән ничектер шундый тапшыру эшләмәкче идек без. Хәзер бит инде интернетта булай да иң популяр жанр ул барыбер сөйләшү. Шуңа күрә мин татарча сөйләшәм, интернет өчен бик тулысынча ярый дип әйтергә була трендларда. Ягъни бу җырчылар, алар бер каядыр җыелалар да телевизорга гына, видеокамерага гына җырлыйлармы, яки алар үзләрендә җырлыйлармы? Ничек ул барыбер? Менә хәзер пока кәгазь эше бар анда. Төгәл генә әйтеп булмый хәзер аның ничек оештырылганын. Чөнки анда хәзер канун бузасын дип әйтеп куярга мөмкиннәр, анда төрле бит хәлләр хәзер. Шуңа күрә менә ул кәгазь эшләрен төгәлләгәч, инде конкретно оештыру моментын без беләчәкбез. Булай уйлаган идек, безгә студияга килә, берәм-берәм. Димәк, бөтен ниләр белән кешеләр, кунаклар да менә шулай. Алып баручылар да үз блогын отработал, китеп бара.
икенчесе килә. Менә шулай. Чит шәһәрләрдә булган музыкантлар инде өйдә кичкенә генә музыкаль клиплар яздырып безгә җибәрергә вәгъдә иттеләр. Һәм сез инде буларны шул төрле платформаларда күрсәтәсез инде, YouTube анда, башка социаль челтәрләрдә була инде ул. ВКонтактеда инде безнең мин татарча сөйләшәм группасында, төркемендә. Һәм YouTube'та уйлаган идек TMTV белән безнең партнерлык, шундый дуслык. Быел уйлыйбыз аларның теге YouTube каналында чыгарырбыз дип. Менә Ильяс, хәзер ниләр бара, онлайн концертлар бара бит инде, аны Татарстан үзе, Татарстан оештыра. Сез дә анда катнашасыз. Мин кичәгенәк шундый перформанс карады, миңа бик ошады. Пластинкалар белән. Мин үзем бик онлайн әйберләр бик менә моңарчы вакытым җитмәгән иде. Менә бер Сәйдәне карадым һәм менә сезне кичә карадым. Анда минем сезгә шундый теге бүтән татарларның бирәсе килгән сорауын бирәм. Ни өчен алар рус телендә бара? Һәм ни өчен сөйләүләр рус телендә, алып баручы рус телендә, яки ни өчен татарчада бармый? Аларның элек татар телле алып баручысы да бар иде. Ләкин бәлки кеше санына, җыелучы кешеләр саны шикләнгәнме, бәлки ниндидер башка сәбәп аркасында соңгы вакытта рус телле алып баручы гына килә, шуңа күрә ул безгә рус телендә сораулар бирә. Ләкин карасагыз анда Сәйдә дә, без Рәдиф тә, мин дә татарча да, русча да ике телдә сөйләшергә тырыштык. Кайбер кешеләр гомумән фатирыннан чыгарга курка, авылыннан Казанга килергә курка. Шуңа күрә монда төгәл әйтеп булмый. Ул кешенең, оештыручыларның үз нияте беләнме, әллә шундый обстоятельстволар шундый шулай килеп чыгуга караганмы? Һәр хәлдә миңа калса, чыннан да татар телле алып баручыларын күбрәк катнаштырырга кирәк, алар белән төрле уртак проектлар ясарга кирәк. Чөнки бездә гомумән заманча алып бару институты әле тулысынча формалашып бетмәгән. Аны тагы үстерергә, яңа стильләрне ачарга кирәктер дип уйлыйм. Классик алып барудан тыш, әле заманча да, яшьләрчә дә алып баручыларны эзләп табып, аларны мәйданга чыгарга, кешегә танытырга кирәктер дип уйлыйм. Тагын өстәп әйтим әле, монда бит Республика Татарстан, ул ресурслар, алар гомумән русча эшли иде. Мин хәтерлим, без аларга теге антипремия бирәбез дип хатлар язып, шулай итеп, шуннан соң алар татарчасын булдырдылар. Ләкин гадәттә андый фишка эшләми ул, бер аккаунтта булмаса татар теле белән рус теле. Татар теленә бик аз кеше язылган анда, ә булай ул рус телендә алып барыла. Демәк, шундый әйтергә кирәк, теге рәсми дәүләт белән эшли торган социаль челтәрләрне алып баручы менә ниләр инде. Егетләр, кызлар, алар менә ул Республика Татарстанны башлаганнар иде һәм күбрәк көч куялар русча өлешенә. Шуңа күрә аудиториясе дә күбрәк аның. Шуңа күрә русча да инде татарчасы шулай теге үсмәгәч, нитмәгәч, аңа игътибар да шулай азрак. Ярый, артистлары татарча җырлыйлар инде. Башка телдә җырлаучы юк бит Казанда. Күз алдыма китермин берәр урыс шундый, урыс телле җырчының онлайн концерты. Аның барыбер караучылары кем микән соң аны? Чит илләрдәге татарлардыр дип уйлыйм инде мин. Шул Юк, әйтмәс идем, шулай бит Ильяс. Мин теге карап бардым, комментарий калдыручы. Алар күбесенчә теге Казан кешеләре дип әйтер идем мин. Белмим, менә Ильяс ничек әйт. Бу трансляцияларны социаль челтәрләр үзләре өскә күтәрә, үзләренең популяр битләренә сала. Шуңа күрә аны 50%-ка якын ул Татарстан һәм Казан карыйдыр, тагын бер өлеше ул бәлки гомумән Рәсәйдә яшәүчеләр һәм чит илдәгеләр тәшкил итәләр. Чөнки мин менә 500-600 комментарийлар калдырып чыгалар, кайберләрен укыйм, анда гомумән татар музыкасы белән таныш булмаган кешеләр дә керә. Гомумән татар телен беренче тапкыр ишетүче кешеләр дә керә. Шуңа күрә бу трансляцияларда яңа аудитория бик күп дигән фикергә киләм. Инде безнең Татарстанда яшәүче апалар, абыйлар,
Әйе, менә ВКонтактедагы трансляцияны мәсәлән. YouTube'ны әлбәттә чит илләрдә күбрәк карыйлар, чөнки ул инде дөнья күләм популяр платформа. Мәсәлән, ВКонтактеда олы яшьтәге апалар һәм абыйлар, мәсәлән, килеп татарча комментарийлар калдыралар, үзара сөйләшә башлыйлар. Ул бит комментарийлар, алар бит үзләренә күрә бер шундый аралашу мөхите, ягъни трансляция бара, кешеләр анда үзара үз проблемалары турында сөйләшәләр. Капкаты үз гомерләре белән яши башлый инде ул комментарийлар аннары. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без татар телендә онлайн проектлар турында сөйләшәбез. Кунаклар Тәбрис Яруллин һәм Ильяс Гафаров. Карагыз әле, мин теге сүзне башкага бурып китим әле, ярыймы, әз генә. Тыңлаучы уйламасын, бу үзләре турында гына сөйлиләр икән булар дип. Менә әзерләгән идем беренче пост мин. Башта син әйткән идең сөйләшербез теге ачык open source проектлар турында. Татарча нәрсә эшләп була һәр кешегә. Мин аннан кала әйтәсем килә, беренче пост булган иде гомумән татар проектлары турында онлайн. Башта мин Facebook'та сораган идем, кем нәрсә эшли онлайнга. Ничектер менә кешенең өйдә утыруына минемчә безнең татарча контент булдыручы кешеләр алар әзер булмады кебек миңа тоела. Менә инде Мәскәүдә гадәттә ул тизрәк бара әлбәттә. Ул акчага да, кешегә дә бәйле инде. Һичшиксез. Шулай да бөтен теге блогерлардан алып театрларга кадәр алар сразу онлайнга күчә алды. Ничектер хәтта Радиф әйткән иде миңа подкастта, ни дип, алар алдан әзерләгәндер бу проектларны. Имештер менә алар каядыр яткан, анда юкып хәзер чыгардылар да, съемкалар, фәләннәр, ул барбер тоже акча бит инде. Безнекеләр ничектер аңа әзер булмады кебек тоелды миңа. Чөнки мин сораган идем беренче тапкыр Facebook'та. Ничектер жүнләп әйтә алмадылар. Эрмитажлар, фәләннәр бар дип җибәрделәр ссылкалар. Ну, мин белмим, анда күпме кеше инде менә Эрмитаж буенча өйдә йөреп ята инде. Шулай бит. Хәзер менә белем алу, күмәк эш һәм күңел ачу. Минемчә ул төп шундый эш юнәлеш. Һәм ишесендә дә ничектер без нитеп килдек. Орта калып килдек дип әйтим инде. Һәм булган онлайн проектларда ничектер бу карантинны, изоляцияны кулланмадылар рекламаларында. Соңарып килде ул. Менә хәзер инде уртасына килеп җитәбез. Менә уртасына килеп җиткәндә генә нәрсәдер шундый килеп чыга башлады кебек тоелды миңа. Нәрсәдә күренә ул? Мәсәлән, карантин дип күбесе без беләбез теге сериал, киноларга подписка ясадылар, шулай бит өлгерделәр. Аудио китаплар, гомумән китаплар, театрлар, проектлар чыгарды. Подписка нәрсә дигән сүз ул? Син бер тапкыр теркәлдең, карта номерын керттең, анда әйтәләр, менә Кинопоискта, минем инде Яндекс Плюс булгач, Кинопоиск бар. Кинопоиск миңа сразу әйтә, бер ай сиңа Тәбрис бушлай бирәбез анда. Или 2 ай манда 40 көнме хәтерләмим. 1 сум булачак. Мин анда 1 сум җибәрәм, ләкин гел башында тотып торам, менә бер 30 көн узгач. Үземнең карта данныйларын удалять итәргә кирәк, чөнки шуннан соң зур акча ала башлый. Димәк, бу шундый реклама итеп куллану, бу кулланып калу кешенең өйдә утыру. Бездә ул булмады. Шуңа күрә мин беренче постны менә Телеграмга әзерләдем. Ул бик популяр булды, аны 1000 кеше күрде Телеграмда гына. Димәк, шундый ни булган инде ул. Вакыт булгач мин бөтен онлайнда булган проектларны җыеп чыктым. Кем нәрсә эшли? Һәм нәрсә ачыкладым? Татар дөньясында контентны безнең кебек шундый кичкенә генә берләшмәләр, гаиләләр, конкрет кешеләр эшли икән. Зур оешмалар, менә целый бер шелтәрләре, аппаратлары анда, белмим нәрсәләр анда була тагын. Кешеләре бихисап име, мөмкинлекләре миллион. Менә мин беләм, хәзер бит мәдәният учреждениеларында менә үзгәртеп коралар. Анда нәрсә генә юк. Анда подкаст та яздырып була, анда видео да яздырып була, аның видео студиялары да бар, музыкаль студиялар бар. Контент юк. Карадым, бер Илдар Аюпов анда 2 подкаст яздыра, 3 проект алып баралар хатыны белән анда 5.
Шуннан соң без подкаст яздырабыз, Ильяслар анда музыка чыгарып бара. Һәм башкар, мин анда киттем инде. Күп кенә исемлек, менә Карьялас, Тәбрис һәм Рәдиф дип атала безнең. Тәбрис Рәдиф дип язсагыз Телеграмда. Һәм соңыннан гына килеп чыкты безнең Камал театры, әле Аллага шөкер ул бар. Камал театры булмаса, бөтенебез дә теге, ой, что-то булмады дип утырыр идек. Чөнки Камал театры инде ул үзе бер дәүләт кебек яши, аның мөмкинлекләре дә зур. Бер генә теге Камалга минем өмитем бар иде. Аларны күрдем YouTube'та интервьюлар циклы әзерләй башлаганнар алар. Видимо, алар берничәсен төшереп бетермәгәннәр теге, сезонны тутырырлык итеп төшермәгәннәрдер. Беренчесендә анда Минтимер Шарипович булган иде, бабай булган иде. Һәм ул күренде, фотолар чыкты. Һәм миңа кызык иде. Ой, теге записларны гына салмыйлар YouTube'ка. Димәк, YouTube өчен айрым контент әзерлиләр. Һәм мин көткән идем бу моментны кулланып, алар теге, хоп, безнең YouTube'ка менә шундый айрым проектта бар дип чыгарыр дип. Нәрсә барлыкка килде? Канадалар, Канада татарлары, Әмир, ул минем классташ булып чыкты әле, элеккегә оказывается. Маратлар белән бергә алар подкаст яздыра башладылар. Артистлар менә шушы Татарстан онлайнга барып концертлар бирделәр. Илдар ясый башлаган иде онлайн лекция. Хәзер урамда йөри башламагач, ул да туктатырга мәҗбүр булды. Димәк, общий вывод нинди? Мин әйтәсем килә, татарча контент бик аз онлайнда булганы да ничектер әзер булмады бу ситуациягә, кызганычка каршы. Башка менә шул кадәр ул сылтамалар килә, монда карагыз, моны карагыз. WhatsApp'лар тулды, социаль челтәрләр тулды шул сылтамалар белән онлайн укулар, онлайн кинолар, онлайн китаплар. Һәм менә шушы 3 бертек татар онлайн проектлар алар югалып калды. Ансы да булды. Чынлап та кешебез инде азрак. Шулай да мин өметләнәм, мин инде гел яхшыга юрыйсым килә. Менә бу ситуация киресенчә безгә күрсәтте, никадәр біз онлайнда тиз реагировать итеп, менә эшләргә өйрәнмәгән кешеләр икән булып чыктык. Безгә менә кире переформат кирәк, күп кенә менә мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр дә, журналистикада да эшләүчеләргә, менә аларга минемчә переформат кирәк. Менә монда журналистлар да күренде. Шундый зур дәүләт СМИлары, мәсәлән, ничектер артта калды бу гонкада. Көн сайын хәбәр биреп торга кирәк булды. Шундый конкуренция зур булды. Теге коронавирус турында бөтен кеше яза башлады. Конкуренция нык артты. Менә монда күренде, кем анда оперативно эшли, кем тиз биреп бара, ниндидер фишкалар таба. Мин ансына да менә мәсәлән игътибар иттем үзем. Мин уйлыйм әле, беләсезме, безнең бит медиа өлкәсе, гомумән, мәсәлән, Татарстанда, әлбәттә, техник яктан да, сон ягыннан да, әлбәттә, Мәскәү һәм Питердан калыша. Чөнки бездә әле һаман да зур теге традицион мәгълүмат чаралары, алар барыбер искечә эшләп бара. Әле, күп кенә мәгълүмат чаралары, алар барыбер аларның эффективлыгы бик ким, бигрәк тә интернетта. Алар ниндидер теге санны тотып тора, ләкин ул укучылар саны да кими бара. Рус телле медиа теге өлкәдә, интернет өлкәсендә конкуренция бик югары. Һәрбер өлкәдә дизайн булсынмы ул, сәясәт булсынмы ул, музыка булсынмы ул, хәтта hi-fi аудио кораллар турында сөйләүчеләр арасында да үзләренең теге блогерлары, йолдызлары бар. Алар атна сайын ниндидер кызыклы, югары сыйфатлы тапшырулар чыгарып тора. Шуңа күрә аларда теге рус телле лента гел тулып бара. Безнең татар телле лента, мәсәлән, яңалыклар я булмаса социаль челтәрләрдәге лентада күбрәк теге үз кулдан эшләнгән сыйфаты буенча шундый өйдәге сыйфаттагы продукт чыга. Хәтта ул да бик әз, һәм булган продуктның да барыбер сыйфатын күтәрергә кирәк. Мәсәлән, күптән түгел генә тантана онлайн церемониясе узды.
Мәсәлән, андый проектны эшләп чыгу өчен зур коллектив, менә Камал театрында эшләүче коллектив эшләде. Мәсәлән, шул ук Дождь телеканалы андый әйберләрне көн саен эшли диярлек. Бездә андый телеканал хәтта юк та интернетта, теге подпискалар хисабына яшәп торучы медиа мәсәлән юк. Шуңа күрә менә бу өлкәдә, менә мондый ситуациядә интернет һәм медиага бик нык йогынты ясый дип әйтергә була. Шуңа күрә теге подпискалар, теге түләүле карау, түләүле тыңлау тәҗрибәсен арттырырга кирәк дип уйлыйм. Андый проектлар өстендә күбрәк эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без татар телендә онлайн проектлар турында сөйләшәбез. Кунаклар Тәбрис Яруллин һәм Ильяс Гафаров. Ну бармысың бездә менә түләүле, кем түләп алырга риза инде ниндидер контентны миңа калса, яки аны өйрәтергә кирәк, тәрбияләргә кирәкме ул халыкны? Бездә теге рус телен белгәнгә күрә, әлбәттә теге 2 тапкыр түлисе килми. Мәсәлән, ләкин димәк шул рус теле түләнеп эшләнә торган рус теле СМИларга ниләргә чыгарга, анда сөйләргә, анда үтеп керергә кирәк. Мин уйлыйм, ул безгә дә барып җитәр. Чөнки мәсәлән, Алимә ул алып бара онлайн мәктәп. Аңа нәрсәдер анда кешеләр донейт ясый. Минемчә безгә дә донейт системасына күптән күчергә кирәк. Ул яктан. Эшләп карарга кирәк. Нигә юк? Башта җыелсын 500 сум, башта җыелсын 1000 сум. Беләсезме, иң мөһиме бит акча түләү түгел, иң мөһиме бездә сөйләүче кеше бар. Бу өлкәләрдә татарча сөйләүче кешеләр бар. Ильяс бит ул теге, мәсәлән, үзе дә ул музыка турында гына түгел, ул нәрсә генә белми. Ул үзе эш блог алып бараланда. Тавыш турында, индустрия турында, әллә нәрсәләр турында. Һәм мәсәлән, без яңа хәзер тапшыру әзерләйбез подкастның Казан кайныйның инде. Мин мәсәлән бу коронавирус турында нәрсә яңалык эзләп Нурулла абыйга шалтыраттым, мәсәлән, авыл турында сорашырга, аның көн күреше турында. Ул шундый итеп сөйли, 10 минут бәрде. Мин аның сөйләгәненнән барып инде базарны чистартып, йорт алып, авылда яшисе килә башлады. Ул әйтәм, без 1 ел анда, әле менә мин өйдән чыкмасам да 1 ел яши алам. Шуң хәтле запаслар бар. Әле ул бит тарихчы, кызык фактлар белә. Әле тарих ярар, ул инде иң популяр шундый, иң безнең теге үткен темалар. Аннан кала техника. Менә Канадада, кстати, менә ул Әмир минем классташ яздыралар татарча. Ул мәсәлән химик. Бик яхшы химия белгече, аның әнисе химия укытучысы иде. Хәзер ул иң яхшы Казанның мәктәпләренең директоры, мәктәпләрнең берсе, шуның директоры. Ул мәсәлән шул химия юнәлешендә үсте, галим буларак каядыр менә эшли. Безнең менә моннан кәтле алар. Бизнес турында инде анда һәр икенче татар инде бизнесмен. Һәм бик күп темалар. Иң мөһиме алар сөйли белә. Менә ул контентны тудырырга өйрәнергә кирәк үзебезгә дә. Мин аны мәсәлән үземдә дә ничектер хис иттем. Чөнки гел теге аңламый идем, тавыш ничек яздырыла, анда менә ул бөтенесен итә. Ильяслар белән азапландык инде менә Казан кайныйны да эшләгәндә, анда бик күп нюанслар бар иде. Хәзер бар, үзебезнең камера бар, үзебезнең менә шундый ниләр, әйберләр, яхшы сыйфатлы әйберне кыен түгел икән бер өйрәнеп китсән ясарга. Менә ничек итеп ул кешеләрдән менә онлайн контент чыгартып ясатырга, мин белмим. Бер ысулы бар, тагын бер ысулны оныттык. Безнең бит бик күп әйбер дәүләт белән бәйле. Аеруча Татарстанда. Менә һәр әйбер дәүләт белән бәйле. Бу хәтта менә онлайн концертлар, инде музыкантлар уйлаган идем, берләшеп ничектер нитерләр дип. Берләшмә буларак цикл концертлары бирерләр, бер-берсеннән эстафета биреп эшләрләр. Шулай дип уйлаган. Ничектер менә килеп чыкмады аларның. Монда да менә Татарстан онлайн ул дәүләт белән эшләүче орган. Ансы да дәүләт белән эшли. Һәм бу ишракта мәсәлән миңа ошый якын журналы чыгара торган YouTube канал. Алар
артистлардан да интервью алалар, ничектер үзенчәлекле итеп шәһәр турында да сөйләп алалар. Шуннан яңалыклар да сөйләп торган да гүзәл. Без аны мәсәлән чакырдык, күреп алып шунда чакырдык мин татарча сөйләшәмне алып барга онлайн. Дәүләт кырыенда булган оешмаларның мөмкинлекләре дә бар. Алардан мин аңлавымча инде хәзер ничектер таләп итәләр шуны. Ишеткән идем, балалар журналлары да менә Сталават күпре. Хәзер белмим ничек булыр аларның акчалар белән инде. Ләкин алар да теләгәннәр иде, медиа лаборатория дип атаганнар иде, шундый балалар өчен ниндидер в общем лабораторияларында төшерәләр, блогерлар әзерлиләр дип менә шулай шул юнәлештә эшләмәкчеләр иде. Менә безнең тагын бер өмет бар, дәүләт җүнләп ясар дип инде. Ну менә бит инде ул тәбрисез акча килми бит инде. Күпме эшлисең, күпме сезнең чыгымнар да китә инде кайдыр. Акча килми, ул аның bir ничә подкаст яки bir ничә видео чыгардың да син популяр да булып китә алмыйсың. Сиңа бик күп тырышырга кирәк. Ул акча китерми, ул вакытыңны ала. Татар бит инде ул бераз шундый нирәк нәтиҗәсен карый дигәндәй. Күңел өчен генә бит инде бу. Менә Ильяска дер сорау. Ильяс ничегән? Ильяс безнең продюсер подкастның, так что ул акча тапса акча була, акча тапмаса акча булмый. Ну без акча дип эшләмибез бит инде. Мин шәхсән аны акча дип эшләмим. Мәсәлән, Казанда да бик популяр YouTube проектлар җитештерүче командалар бар. Алар рус телендә проектлар чыгарып, мәсәлән, ярты ел эчендә 500 мең подписчик, 500 мең кешелек аудитория җыя алган. Ләкин алар барысы да интернет өлкәсеннән чыккан. Кемдер сайтлар эшләгән, кемдер анда видео төшергән, кемдер дизайн эшләгән. Шуңа бездә, мәсәлән, дизайн өлкәсендә дә, интернет өлкәсендә дә эшләүче татар яшьләре әле алай күп түгел. Аларның мәсәлән үзләренең студиялары юк. Без кабат шул техник әзерлеккә, матди әзерлеккә кайтабыз. Мәсәлән, безнең яздыру студиясе бар. Без анда теләсәнсә яздыра алабыз. Менә кемнеңдер видео студиясе бар. Анда теләсә кем туры эфир ясый ала, я клип төшерә ала. Менә шундый студиялар, кичкенә генә командалар күбрәк туып торса, безнең димәк интернетта да, медиада да контент җитештерүчеләр күбрәк туачак. Алар арасында теге дәүләт белән бәйләнмәгән, әмма ниндидер бәйсез, шәхси фикерне әйтә торган, алга сөрә торган блогерлар яки проектлар туачак. Бүтән прогрессның әйдәп баручысы ул беренче чиратта ялкаулык, икенче чиратта кызыксынучанлык. Мәсәлән, безнең никадәр күбрәк ялкау һәм кызыксынучан кешеләр күбрәк булса, димәк кызыклы проектлар, прогрессив проектлар да күбрәк туачак. Мәсәлән, ниндидер шул идә утыру, изоляция, ул бер яктан карасаң кыенлыклар тудыра. Икенче яктан башны яхшырак эшләтә, киләчәккә ниндидер яңа стратегиялар уйлап табырга ярдәм итә. Алай берсә бүтән нәрсә теге тынычлангач, биткәч, үз тәртибенә кайткач, миңа калса күп кенә шундый медиа продюсерлар, студия җитәкчеләре үзләренең эшләрен башкача алып бара башлар. Бездә менә күбрәк шундый студиялар белән хезмәттәшлек итәргә теләр идек. Чөнки менә мондый авыр ситуацияларда бер оешма гына барсына тартып чыгара алмый, барыбер хезмәттәшлек кирәк. Мин менә үзем шәхсән күп кенә музыкантларга шалтыратып, менә мәсәлән татарча җырламый торган музыкантларга да шалтыратып, төрле проектларда катнашырга тәкъдим итәм. Ләкин аларның кайберләре миннән шундый бик авыр сораулар бирә башлый. Бу безгә нәрсә китерәчәк? Безнең аудитория ничек артачак? Безгә гомумән бу кирәкме, юкмы дип шулай иренеп утыралар. Һәм икенчеләре киресенчә ярты сүз әйтергә өлгермисең, алар без әзер һәм әлбәттә катнашабыз дип чавып киләләр. Менә шуңа татар дөньясында гына түгел, ул гомумән иҗади дөньяда шундый бүленеш бар дип әйтергә була. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без татар телендә онлайн проектлар турында сөйләшәбез. Кунаклар
Тәбрис Яруллин һәм Ильяс Гафаров. Мин әйтмәс идем теге популярлык казанып булмый, акча эшләп булмый дип. Чын мәгънәсендә теге тормышка җитәрлек акча булмас инде ул шулай да. Шулай да минемчә социаль капитал шактый җыеп була. Татарча контент ясап. Белмим, мин үземне шундый барыбер теге татар күгендә шундый кичкенә генә булса да, әз генә булса да ялтырый торган бер йолдыз булып хис итәм. Минем телефонда 4500 контакт бар, анда кем генә юк, мин шалтыратып күп кенә мәсьәләләрне үзем өчен дә сорый алам, милләт өчен дә сорый алам. Һәм минемчә, Ильяс, синдә дә шулай бит инде. Шулай бит, главный капитал бездә шул социальный капитал. Һәм мин әйтмәс идем, без үзебезнең түгәрәктә, үзебезнең кругта бик тә популяр, авторитетлы кешеләр, минемчә, шундай скромны гына әйтим әле. Һәм иң кызыгы, без үзебезнең фикерләрне транслировать итәбез, үзебезнең круг өчен. Һәм ул безгә мөһим, аларга җиткереп торырга, фикерләрне ничектер менә бер юнәлештә алып барырга. Аларга безне тыңларга кызык. Мин менә без подкастны яздырган идек, уйлаган идек 100 кеше өчен яздырабыз дип. Үзебезнең круг өчен. Ул ничектер үсеп китте дә, үзебезгә дә ошап китте. Мине бер-ике тапкыр урамда ниндидер кешеләр туктатып әйткәне бар. Казан кайный, подкастында. Кем менә подкаст дигән сүзне дә белмиләр. Татарлар күбесе. Нинди анда урамда кемдер туктата әйтә анда. Тыңладым менә 17нче чыгарылышны шәп булды анда. Күп көләсез, яисә анда артык шаян, артык җитди сөйләшә белмисез татарча. Шундый әйберләр әйтәләр, яшьләр әйтәләр, заставкалар ошый. Обратная связь мин сизәм. Хәтта подкаст яздырып та. Инде анда әйтмим, анда музыка, бизәнү, компьютер уеннары уйнау, анда әле бит миллион тема. Кино турында сөйләргә була. Менә минем тормыш ничек ул бара. Мин мәсәлән тагын өстәмә теге аудитория җәлеп итәр өчен дә инде үземә теге истәлек булсын өчен дә тагын балаларны бик активны төшерәм видеога. Алар белән нәрсәдер гел эшләп торабыз инде. Алар үзләре дә ярата, менә хәзер төшәргә дә яраталар, ниндидер кызыксынулары да бар, күпме кеше карады, карыйм әле, мин дә, ягъни балаларны җәлеп итү бик җиңел хәзер. Әйе, әнигә алар белән татарча контент ясамаска, ул әле күптән түгел генә ничектер шундый аптырый иде кыйма, хәзер менә безнең бар Ландыш Нигъмәтуллина балаларым әле. Арыслан бар анда, алар теге ТВ ашада инде шундый ничек әйтәләр аларны. Микс аларда ТВ ашада, ини ашада. Менә нигә балаларны төшереп, инста балалар бар, татарча сөйли торган. Шулар арасында мин үз балаларымны да әйтәм, анда бер сторисны 1500 кеше карый. Ничек итеп анда Хаят бии. Әйе, ул 1,5 миллион түгел, шулай да үзебезнең авыл өчен ул әйбәт саннар минемчә. Аннары менә бу теге подкастка әзерләнгән вакытта Тәбрис синең теге сылтамаларны карап чыктым, чөнки мин өйдән эшлим. Минем көнем шул кадәр тыгыз, балалар өйдән укыйлар. Минем аларның һәрберсенә компьютер кирәк, планшет кирәк, һәм мин бу онлайннар, минем бер вакытны бу онлайннар минем кысасымны китерә башлады, һәм мин 10 ел тотып карамаган китап беренче тапкыр тоттым, чөнки миндә ихтыяҗ туды китапка, урманга, урамга, гади телевизор яңалыкларына. Һәм шуңа күрә менә бу онлайн музейлар, нәрсәләр бөтенләй читтә калды. Ләкин кичә теге сылтамаларны синең кирип карадым. Бу теге татарча Википедия, татарча тавышландыру, менә Эльвира, икенче өлеше. Һәм бу күңел ачу гына түгел, монда син үзеңнең катышыңны һәркем монда үзе татар проектлары өчен, татарлык өчен, татар теле өчен үзе нәрсәдер эшли ала
дигән әйбер бу шундый волонтерлык. Монда кемгәдер акча да бүләргә кирәкми, кемгәдер анда больницага барып ярдәм дә итәргә кирәкми, әгәр синең мөмкинлекләрең юк икән. Син үз тавышыңны яздыра аласың, син ниндидер сүзләр калдыра аласың, син тикшереп чыга аласың, бер кичкенә текст яза аласың һәм бу үзеңне ниндидер шушындый проектларда катнашуыңны хис итәр өчен супер әйбер икән. Яндекс картасында Шәммәт авылын, үземнең туган авылымны татарча язып чыктым. Һәм мин шундый зур эш эшләгән кебек хис иттем үземне. Тавыш тикшерүдә берничә текстны тикшереп чыктым һәм шундый үземдә бер ниндидер горурлык хисләре туа башлады. Кара, Эльвира, афарин. Менә бит әле язу бер хәл, аны җыеп языйм. Беренчедән бу минем идея түгел иде, аны әйтергә кирәк. Ул рус егете җыеп безгә җибәрде аны. Мин белмим, ул үзе әйтергә телиме исемнәрен, ниләрен. Чөнки ул язды менә шундый татар текстлары. Нәрсә эшләп була, үзе катнаша. Ул да безнең арадагы бер активист инде. Просто башка милләт кешесе инде. Һәм biz аны кыскарттык, редакторладык та чыгардык. Бу икенчелеше. Димәк, монда нәрсә карап, нәрсә укырга була түгел, ничек менә татар интернетын үстерүдә катнашып була. Иң перспективалысы, менә мин аерып әйтер идем, ул тавыш яздыру. Димәк, син әйтәсең сәлам, хәлләр ничек сүзләре, анда кирәк хатын-кыз тавышы, ир-ат тавышы, бала тавышы, олы кеше тавышы. Һәм системага 12 сәгатьлек шундый аудио яздырырга кирәк. Менә берничә кеше язды, менә бу иң кызыгы, мин монда катнашам дип. Һәм бөтен кеше яздыра да, шуннан соң искусственный интеллект аны эшкәртеп, инде менә Siri бар безнең, Яндекс, Алиса, Яндекс имә әйтәбез анда, окей, Google. Янда телефон, менә минем телефон сразу уянды. Һәм шундый ук булачак анда, окей, Тәлгат, анда. Яхшы Тәлгат, нәрсә хаватырышын әйт әле. Шундый синең тавышны танып, командаларны танып, синең белән хәтта ниндидер сөйләшү алып бара торган система булдырыла инде. Ул бик файдалы. Мин уйлыйм, киләчәктә татарча гына сөйләшә торган ниндидер роботлар, уенчык роботлар барлыкка килергә мөмкин. Ул бик әйбәт әйбер, менә аеруча балаларны өйрәткәндә. Алар теге хәзер шундый планшеттер, роботтер, алар белән генә уйнарга яраталар. Ул татарча гына сөйләшсә, аларның башка чарасы калмас, өйрәнми калмаслар иде. Һәм икенчесе, әйтер идем, бу карта чынлап та мөһим. Чөнки мәсәлән, без Instagramга фото керткәндә, мин уйлыйм, менә күп тыңлаучы аны аңлыйдыр, көн сайын эшлидер кемдер анда, бәлки көн аралаш. Һәм анда геотек куялар. Кая син? Һәм анда татарча язулар бик аз. Ул әйбәт булыр иде шәһәрнең, чөнки безнең шәһәр генә түгел, авыллар, ниләр, аның үзләренең исемнәре бар бездә. Халык арасында йөри торган, аның чын исеме татарча булган. Аны бит әле шулай бузып нитәләр. Һәм хәзер, кстати, татарча навигаторлар бар. Менә минем дустымда машинада татарча навигатор. Сулга борылыгыз дип әйтә ул. Уңга борылыгыз, туры барыгыз. Әгәр дә менә шушы open source, димәк, ачык бөтен кешедә данныйлар кертә алган карталарга кереп, исемнәрне кертсәгез, шуннан Яндекс народная картадан, мәсәлән, күп кенә навигаторлар үзләренә данныйларны алалар. Икенчесе Maps, аннан хәтта Google ала, мәсәлән. Google карталар шуннан данныйларны җыя. Һәм бәлки без анда, мин карадым, әле анда уже инде ниндидер төп урыннар билгеләнгән, мәсәлән, Казанда. Мин дә кергән идем, теге якын тирәдәге урыннарны язып чыктым татарча исемнәрен. Ләкин анда инде кемдер татарчасында язып куйган. Димәк, хатасыз, нисез, бик әйбәт язылган. Мөһим, менә үз авылларыгызны, чишмә атамалары, ниләре, сулыклар бик мөһим язып куйырга. Чөнки хәзер менә тормышта инде ул исемнәр югалып бара, һәм инде үзебез коткармасак һич югы менә шул интернет роботлар, ботлар һәм искусственный интеллект безнең татар телен саклап калачак һич югы.
искә төшереп бүтән, бу сылтамаларны сез Тәбрис Яруллинның социаль челтәрләрендә, аккаунтларында таба аласыз. Менә мин кичә Facebook'тан алдым. Кара әле, мин әле онытканмын әйтергә, бер реклама ясыйм әле. Менә хәзер акча дисен, без мәсәлән Википедиягә мәкалә язган өчен акча түлибез хәзер. 5000 сум. Шулай дип әйтеп куйым әле кеше башта. Кызыксын. Ләкин анда җиңәргә кирәк. Урыннар күп. 10 урын булачак, 10 кешегә 5,5 мең менә түләнә. Хәзер авторлар ярышып, без анда билгеләдек темалар, йөзләгән тема, анда фән темасы да бар, исемнәр, шәхесләр, вакыйгалар, тарих та бар, мәдәният та бар, бөтенесе бар анда темалар. Кемне кызыксындыра, менә татарча мәкалә язып, шунда җиңеп, синең кебек менә ләззәт та алып була. Һәм акча да җиңеп була. Рәхмәт, Тәбрис, рәхмәт, Ильяс. Без күп кенә сөйләштек бу онлайн проектлар турында. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст иде. Безнең подкастны Instagramда, YouTube каналында тыңларга мөмкин. Һәм соңгы араларда без Яндекс.Музыка һәм SoundCloud-ка чыктык. Сез алардан да тыңлый аласыз. Шулай ук Тәбрис Яруллинны тыңлагыз. Аның Тәбрис белән Рәдиф Качаповның Казан кайный подкасты. Ильясны кыда инде ул просто кадрда еш күренми. Ул безнең уртак эш инде. Зур рәхмәт катнашуыгызга, зур рәхмәт килүегезгә. Безне тыңлагыз, карагыз, проектларны, онлайн проектларны үстерик. Бу үзебезгә бик кирәк. Әлбәттә. Исән сау.